замана укытучысы нинди булырга тиеш? Аңа карата нинди таләпләр бар? Беләсезме, бүген замана укытучысына авыррак туры килә дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки аның альтернативасы. Ул укытучы бүгенге көндә бердән-бер мәгълүмат чарасы түгел. Татар теле укытучыларына кытлык бармы? Әллә инде алар җитәрлекме? Беләсезме, нәрсә дип әйтәсем килә? Кызганычка каршы бүгенге көндә яшьләр иң беренче чиратта матди якны карый. Иң беренче чиратта укытучы булу өчен ул теләк кирәк. Шундый көчле җаваплылык хисе булырга тиеш һәм әлбәттә балаларны ярату. Агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Ничек уйлыйсыз, менә әлеге елның мәктәпләргә ниндидер йогынтысы булдымы? Әлбәттә, мин беләсезме, бу елның формулировкасына игътибар иттем. Туган тел генә түгел, туган телләр һәм халыклар Барлык телләргә дә игътибар. Барлык телләргә дә игътибар, приоритет бер генә телгә бирелми. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. 5 октябрьдә иң матур һәм иң зур бәйрәмнәребезнең берсе укытучылар көне билгеләп үтелде. Шул уңайдан бездә бүгін кунакта Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназия директоры Рәхимә Минвәли кызы Арсланова. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез, Гөлүсә? Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Һәм беренче чиратта әлбәттә инде сезне һәм барлык укытучыларны да әлеге матур бәйрәм белән котлап үтәсебез килә. Сезгә инде эшләрегездә зурдан-зур уңышлар, исәнлек, саулык һәм әлбәттә инде тырыш, талантлы укучылар телибез. Рәхмәт, Гөлүсә. Рәхмәт. Һәм әңгәмәбезне башлап җибәрер алдыннан сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Рәхмәт. Укытучылар көне рәсми бәйрәм буларак 1965 елның 5 октябрендә Совет чорында уздырыла. Аңарчы бәйрәмнең төгәл генә датасы булмый, аны октябрьнең 1-нче якшәмбесендә билгеләп үтәләр. 5 октябрь дата буларак очраклы гына сайланмый. Нәкъ менә бу көнне ЮНЕСКО тарафыннан укытучылар турында резолюция кабул ителә. Күп илләрдә укытучылар көне милли бәйрәм сыйфатында уздырылса да, халыкара статусы аңа нибары 1994 елда гына бирелә әле. Бүген һөнәри бәйрәм дөньяның 170 илендә уздырыла. Укытучы һәр кешенең тормышында иң мөһим роль уйнаучыларның берсе. Яшь буынны тәрбияләүдә мөгаллимнәребезнең хезмәте бәяләп бетергесез кирәкле, файдалы һәм җаваплы. Алар турында күпме матур шигырьләр язылган, моңлы җырлар җырланган. Мәктәпне тәмамлап, еллар узганнан соң да кеше үз тормышында укытучының никадәр кадерле һәм мөһим икәнен белеп яши. Студиябезнең бүгенге кунагы Рәхимә Арсланова да мөхтәрәм укытучы. Рәхимә ханым Каюм Насыр исемендәге премия лауреаты, Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Казан бүлеге җитәкчесе, мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе иясе. 2019 елдан Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы. Йөзләгән, меңләгән сабыйга белем биргән шәхсебез алдында баш иябез. Менә бит, бәйрәмнең нинди матур тарихы бар икән. Рәхимә ханым, сөйләп үтегез әле, менә бәйрәм ничек үтте һәм гадәттә укытучылар әлеге бәйрәм көнен ничек билгеләп үтәләр? Миңа калса инде ул әлбәттә җылы шылтыратулардан, шулай ук чәчәк бәйрәменнән башланып китә торгандыр. Әлбәттә, бу көннән бик котлаулар булды. Мин һәр вакыт әйтәм, укытучыга бүләк тә кирәк түгел, укытучыга игътибар кирәк. Чын күңелендән бала әгәр дә инде открытка булса да язып бирсә, ул әлбәттә зур бүләк була. Безнең Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназия өчен укытучылар көне ул икеләтә бәйрәм булды. Чөнки безнең быел 20-нче гимназияның 20 еллык юбилее иде. Гомумән гимназиябыз 2001 елда 39 бала белән иске балалар бакчасы бинасында ачылып китә. Менә бүгенге көндә безнең гимназиядә 684 балага белем һәм тәрбия бирәбез. Шуңа күрә бу чынлап та икеләтә бәйрәм булды һәм бу бәйрәмне тагы да матур айттылар. Безнең әле танылган җырчыларыбызның балалары бездә укый. Шуңа күрә мин менә бүгенге Аларны да чакырдыгыз. Алар үзләре дә теләк белдерделәр һәм мин аларга бик зур рәхмәтле. Ризат Зинирә
Гөлия Рамазановларның кызы бездә укый һәм алар шушы бәйрәмебезне тагы да матурладылар үзләренең котлаулары белән. Илнас Минвалиевның инде икенче малае бездә укый, ул да безнең концертта катнашып, бик матур җылы мохит тудырды һәм үзебезнең укытучылар арасында, укучыларыбыз арасында бик оста җырчылар бар. Гомумән бик матур узды. Әлбәттә инде бу чарага без юбилярларыбызны чакырдык һәм инде ветеран укытучыларыбызга айрата игътибар күрсәттек. Чөнки тагын бер кат әйтәм, укытучыга, гомумән кешегә игътибар кирәк бит. Шуннан да бик матур бәйрәм оештыргансыз икән. Менә сездән сорап битәсем килә, сез бит инде дистәләгән еллар буе һөнәрегезгә тугры калып эшлисез дә эшлисез. Укытучы һөнәренә ничек килеп кирдегез? Беләсезме, мин бу һөнәргә инде туганчы ук килеп кергәнмен мөгаен. Чөнки әтием дә, әнием дә мәктәп хезмәткәрләре иде. Димәк, мин инде туганчы шушы мәктәп һавасын сулаганмын. Һәм инде тәпи йөри башлагач та әни белән бергә мәктәпкә килеп, шул инде урындыкка басып, тактага инде беренче хәрефләр, рәсемнәр ясый башлаганмын. Менә укытучыга карата ул вакытлардагы хөрмәт, менә укытучы һәм табиб һөнәрен шушындай югары дәрәҗәгә күтәреп, үземнең дә менә шулар арасында булуым, менә бу һөнәрне сайлауга китерде һәм мин Казанның беренче педагогик көллиятен тәмамладым һәм мин андагы укытучыларга бик зур рәхмәтле. Алар шул кадәрле безгә менә педагогик юнәлеш ныклы итеп бирделәр һәм менә чынлап та мин теге мактанып әйтмим, менә методика көчле бирелде бүген безгә инде ул вакытта һәм бүгенге көндә әгәр дә мин менә физик укытучысы булмыйча, мин физиканы да укытып чыга алам, чөнки методиканы беләм. Бәлкем ниндидер терминнарда авырлык сизермен. Менә шушы укытучы иң беренче чиратта үз фәнен камил дәрәҗәдә белеп, методикага нигезләнеп балаларга ныклы белем һәм тәрбия бирергә тиеш. Сез бит инде үзегез татар теле укытучысы шулай бит? Бу инде телгә карата мәхәббәттән шулай килеп чыктымы? Ни өчен сез нәкъ менә әлеге фәнне сайладыгыз? Беләсезме, мин инде бу турыда бер тапшыруда әйткән идем. Мин шул кадәрле рәхмәтле үземнең әти-әниемә. Безнең өйдә татарча гына сөйләшү булды. Аннан соң минем әтием җыр телле иде. Ул шул кадәрле шаян, менә мәзәкләр сөйләргә яратучы иде, җырлый иде, шигырьләр сөйли иде. Мин бик рәхмәтле үземнең беренче укытучыма Елена апага. Ул да предметларны татар телендә алып барды. Аннан соң минем класс җитәкчем, шулай ук татар теле һәм әдәбият укытучысы Кәрим абый. Ул беләсезме, ул шул кадәрле дәресләрне кызыклы итеп үткәрә иде. Аннар ул әкият остасы иде. Ул шигырьләрне шул кадәрле оста итеп укый иде. Менә шул вакытта минем күңелемә оятқы салынгандыр инде. Аннан соң инде без менә ул класс җитәкчесе буларак та шундый күп чаралар үткәрә иде. Һәм менә ул бит, мин һәр вакыт әйтәм, баланың күңелендә бәлки математика, рус теле дәресте истә калмас, ә менә алар белән экскурсиягә чыгу, ниндидер уеннар уйнау, ниндидер чаралар үткәрү. Шуңа күрә менә бу якны да, бу юнәлешне дә укытучылар онытмасыннар иде. Хәзер бит инде безнең тормыш гел алга барганнан алга бара бит инде. Ничек уйлыйсыз, замана укытучысы нинди булырга тиеш? Аңа карата нинди таләпләр бар? Беләсезме, бүген замана укытучысына авыррак туры килә дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки аның альтернативасы. Ул укытучы бүгенге көндә бердән бер мәгълүмат чарасы түгел. Үзегез беләсез, элек телевидение, газета, журналлар гына булса, хәзер интернет бар. Шуңа күрә кай вакытта бала укытучыдан сораганчы тиз генә бер ноктага, кнопкага басып ала, шунда ук җавап әзер. Бу шуңа күрә укытучыга карата бу тагында югарырак таләпләр куя. Димәк, укытучы заман белән бергә атларга тиеш. Шушы ук интерактив мөмкинлекләрдән файдаланып, инновацион технологиялар кулланып, шул кадәрле дәресне кызыклы итеп үткәрергә тиеш. Һәм менә бүгенге балалар, күрәсезме, алар шул кадәрле теге күрсәтмәлелеккә өйрәнгән. Шуңа күрә бүгенге көндә укытучы дәрес алып барганда да ул презентацияларга нигезләнә һәм шушы дәрескә әзерләнү, презентациялар әзерләү әлбәттә укытучыдан зур көч таләп итә. Күпләр ялгыша, укытучының эше шул ниндидер 5-6 сәгать белән генә тәмамланады. Алай түгел, чөнки аның әле дәфтәр тикшерәсе бар.
Өйгә күпмеш кайта дәрелешеләр бит. Кайта чараларга әзерләнәсе бар. Әлбәттә, дәрескә әзерләнү ул бик зур җаваплылык. Чөнки укытучы ул дәреслектәге материалга гына нигезләнергә тиеш түгел. Ул әле өстәмә материал, күрсәтмәлелек белән, интерактив мөмкинлекләр белән дәресне тагын да кызыклырак итеп, файдалырак итеп Димәк, төзергә һәрдаим изләнүдә булырга тиеш шулай бит заман укытучысы. Әлбәттә. Шуңа күрә мин бүгенге көндә укытучыга таләпләр бик артты дип саныйм һәм инде ләкин без бу һөнәрне сайлаганбыз икән, без заман белән бергә атларга тиешбез. Әмма бүгенге көндә яшьләр укытучы һөнәренә тартыламы? Һәм татар теле укытучыларына кытлык бармы? Әллә инде алар җитәрлекме? Беләсезме нәрсә дип әйтәсем килә, кызганычка каршы бүгенге көндә яшьләр иң беренче чиратта матди якны карый. Менә үзебезгә дә яшь укытучы килгәч, ул мәсәлән, ниндирәк сыйныфлар, ничегрәк булыр икән минем дәрес алып баруларым дип түгел, күпме акча алырмын икән дип сорый. Шуңа күрә менә укытучының әлбәттә, менә әйтәләр инде укытучы аз алмый, ләкин бит ул аз алмый 30-40 сәгать алып барганда, бу бик зур авырлык. Шуңа күрә менә укытучы 18-20 сәгать ставка кысаларында ул яхшы хезмәт хакы алса, монда яшьләр тартырлар иде. Әлбәттә, Мәгариф һәм фән министрлыгы ул инде төрле грантлар булдыра, яшь укытучыларга булдыра, һәм менә шушы грантлар хисабыннан һәм инде мәктәпкә килгән яшь укытучыга да өстәмә түләү каралган. Менә шулай дисәк тә, барыбер менә соңгы 2 елда мәктәпкә килүче яшь укытучылар бик аз дисәм дә, ләкин бар. Менә без үзебездә быел 2 яңа укытучы алдык. Алар яхшы гына кирип киттеләр һәм перспективалы дип карыйм. Иң беренче чиратта укытучы булу өчен ул теләк кирәк. Шундый көчле җаваплылык хисе булырга тиеш һәм әлбәттә балаларны ярату. Менә мин һәрвакыт әйтәм, сез мәктәп балаларына үз балаларыгызга караган кебек карарга тиеш. Менә әгәр дә ничектер тавышыгызны күтәрәсегез килә икән, уйлагыз башта, сез үзегезнең балагызга менә башка кешенең шулай кырыс әйттерергә теләгегез булыр иде микән дип әйтәм инде. Шуңа күрә менә мин әти-әниләргә дә әйтәм, менә өйдә сезнең бала мәктәпкә килгәч, ул безнең бала. Шуңа күрә ниндидер кисәтү ясыйбыз икән, димәк ул кирәкле кисәтү булган, тиешле кисәтү булган, аның өчен ачуланырга кирәк түгел. Димәк, без сезнең балагызны үз балабыз кебек кабул итәбез. Әйдәгез әле гимназиягыз турында да сөйләшеп үтик. Ул сезнең Абдулла Алиш исемен йөртә. Хәзерге вакытта гимназия язучының нәселе белән аралашамы? Ниндидер аралашу бармы? Әйе, без бу юнәлештә 2013 елдан эшли башладык. Алиш варислары исемле музей ачтык. Бу музейда инде Абдулла Алиш премиясе лауреатларына багышланган язучылар һәм алар барысы да балалар язучысы. Шуннан соң инде без Алишның туганнары белән элемтәгә кердек. Әйе, Гөлшат апа, Азат абый Кишевлар, ул Фәрида Алишева, ул Абдулла Алишның 2 малайы булган Алмаз һәм Айваз. Алмаз исемле улының хатыны Фаина Александровна бүгенге көндә дә без аның белән тыгыз элемтәдә һәм шушы музейыбызны баетуда ул безгә бик күп экспонатлар бирде. Мин аларга бик зур рәхмәтле. Шулай ук Илдар Абдуллович Алишев, кызганычка каршы ул бүгенге көндә мәрхүм, ул безгә шулай ук төрле чараларда катнашып, ул инде үз өлешен кертте. Шушы 2013 елда Алиш варислары музее ачсак, 2015 елда без Абдулла Алиш исемен алдык. Безнең гимназия бу исемне йөртә башлады һәм шушы гимназиябызның 20 еллыгына без инде гимназия ишек алдында Алишка бюст куйдык. Мин моның өчен безнең язучыларыбызга, шушы милли мәсьәләләр рәисе Марат Гытов улына ихлас рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки аларның өлешләре аз булмады. Һәм әлбәттә Майский директоры, совхозы директорына ихлас рәхмәтемне әйтәсем килә, чөнки бу эшне күмәк булганда гына башкарып була. Һәм инде менә бу бюст ачылу әле бит башкалабызда Абдулла Алишка андый ихтирам күрсәтелгәне юк иде. Ул ничектер Муса Җәлилнең күләгәсендә кала иде. Без инде шуңа күрә Абдулла Алиш ул патриот язучы, әкиятче, гомумән балалар тормышында кайнап йөргән язучы. Шуңа күрә без аның исемен мәңгеләштерүдә үз өлешебезне кертәбез. Димәк, сездә укучылар инде алар әлбәттә язучының иҗатын яхшы белә торганнардыр. Әйе, алар елда без башлангыч сыйныф укучыларын Алиш варислары сафларына кабул
кабул итәбез һәм инде алар шушы көннән Алишның тормышы, иҗаты белән таныша башлыйлар һәм әлбәттә аннан соң үзләренең белемнәрен үстерәләр. Хәзер идегезәле шушы урында тагын бер сюжет карап үтик. Сәләт оешмасының Асылташ мәктәбенә дә күзәтү ясый. Игътибар экранга. Асылташ мәктәбендә без инде укытучыларны, остазларны сайлаганда әлбәттә бик зур игътибар бирәбез. Чөнки бу бик мөһим мәктәп системасында гомумән. Безнең тулы көнле мәктәп һәм безнең полилингваль мәктәп, димәк biz өч телне дә кулланабыз, өч телдә безнең баланста булырга тиеш. Һәм шуңа күрә укытучыларны сайлаганда без берничә критерийга игътибар итәбез. Ул да булса шул өч тел белү дәрәҗәсе. Әлбәттә безнең өчен ул бик мөһим, аеруча класс җитәкчеләрен сайлаганда балаларны ярату, ул төп критерий булып тора. Һәм инде эш тәҗрибәсе, белем, шул факторларга без шулай инде карыйбыз. Сәләт мәктәбендә әлегә 1 һәм 2 сыйныф укучылары гына белем ала. Тик бу саннар киләчәктә даими үсештә булыр дип өметләнәбез. Мин инде укытучы булуыма бик шатман. Беркайчан да укынган булмады, чөнки мин балаларны бик яратам. Алар күп нәрсәгә яңача карый, шуңа күрә инде алардан бик күп нәрсәгә өйрәнеп була. Һәм дә инде Асылташ мәктәбе, ул инде ничектер барлык нәрсәгә тагы да яңача карый. Шуңа күрә балалар белән бергә өйрәнәбез. Без укытучылар да инде үзем дә әйтә алам, балалар белән бергә өйрәнеп, алар белән бергә вакыт уздырып, инде дәресләр укытып, шулай Аллага шөкер, яхшы итеп, шулай бергә дус булып эшләп, яшәп ятабыз. Яш укытучыларның, яш кадрларның булуы аеруча да күңелле күренеш. Алар сайлаган һөнәрләрен яратып эшләгәндә бигрәк тә. Инде кичкенән вакытыннан шулай үземнең укытучыларга карап, мин әйткәнем, менә мин үскәч мин шундый булам. Хәзер инде үзем сәләттә булгач, күбрәк әйдәман булрак та без балалар белән бик күп эшлибез. Һәм мәктәпкә эләгү бу ниндидер менә мечта дип әйтеп була инде. Онысы бик шәп. Хәзер инде Алла бирсә, тиздән үзем укытучы кебек булрак менә балаларны укытырмын, менә именно укыту программасы буенча. Хөрмәтле укытучыларыбызны без дә ихлас күңелдән һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, эшләрендә яңа үрләр, бар уңышлар гына теләп калабыз. Асылташ мәктәбе белән дә танышып беттек. Сезнең гимназия башка мәктәпләр белән элемтәдәме? Ниндидер фикер алышу бармы үзара? Әлбәттә, без татар мәктәпләре белән һәрвакыт элемтәдә торабыз. Үзебездә менә безнең бер генә тукталыш аралыгында тагын 6 мәктәп бар, шуңа карамастан да безнең балалар саны елдан-ел арта. Менә быел шулай былтыр 4 сыйныф кабул итсәк, беренче сыйныфлар, быел 3 сыйныф кабул иттек. Ул да урын җитмәү сәбәпле 4 сыйныфлык иде, анда 100 бала. Шуңа күрә балалар саны арта, безгә киләләр. Димәк, татар телендә белем алырга теләүчеләр саны арта дигәнсезме? Әйе, менә безнең гимназиягә килеп кергәч, милли мөхитне сизеп, менә шул кадәрле рәхәт сездә дип, әлбәттә шунда ук бездә укырга теләк белдерүчеләр күбәя. Менә милли мәктәптә телдән кала тагын ниләр алырга була? Милли мәктәптә беләсезме, бездә бөтен чара татар телендә уза. Аннан соң үзебезнең традицияләребез бар. Мәсәлән, безнең елда җыр фестивале, бию фестивале уза. Менә ул җыр фестивале һәм бию фестивале дигәндә, ул 10-15 кенә бала сәхнәгә менми. Аның төп таләбе, критерие бөтен сыйныф бергә сәхнәгә менеп җырлый һәм сәхнәгә менеп бии. Әлбәттә, фәнни-гамәли конференцияләребез бар. Шул ук әйтелгәнчә Алиш эзләреннән. Менә ул чаралар, ул традициягә керде. Сөмбелә бәйрәмнәре, татар малае, татар кызы, татар егете. Менә ул инде традициягә әйләнгән чаралар әлбәттә балаларны иҗатка тарта һәм аларның сәләтен үстерү өстендә бик яхшы юнәлеш. Шул вакытта безнең гореф-гадәтләребез белән дә танышалар, онысын да әйтергә кирәктер. Әлбәттә, мин үзем Аккалфак җитәкчесе булып та, менә ул милли йолалар, гореф-гадәтләр, ул безнең инде һәрбер сыйныф үзенең юнәлешен булдырды. Шулай ук күңелле тәнәфес кысалары проектында һәр сыйныф 3-4 татар җырларын, биюләрен өйрәнә һәм аны коридорда, залларда уйнап, менә бер-берсе белән шушы уеннарны бүлешәләр. Ул бит инде шулай бөтен татар уеннары, ул такмак-такмазалар, димәк, сөйләм телен үстерүгә юнәлтелгән. Нинди матур күренеш. Рәхмәт. Менә агымдагы ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы итеп игълан ителде. Ничек уйлыйсыз, менә әлеге елның мәктәпләргә ниндидер йогынтысы булдымы? Әлбәттә, мин беләсезме, бу елның формулировкасына игътибар иттем. Туган тел генә түгел, туган телләр һәм халыклар барлык телләргә дә игътибар, приоритет бер генә телгә бирелми. Шуңа күрә бу уңайдан безнең гимназиядә бик күп чаралар узды. Шулай ук без Татарстан Республикасы
Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан игълан ителгән шушы туган телләргә багышланган проектта катнашып, грантка ия булдык һәм җиңүче дип табылдык. Бу инде шушы милли юнәлеш телләр үстерүгә багышланган чараларыбызны, проектларыбызны күрсәтеп, һәм без үз эшебезне күрсәтә алдык һәм грант җиңүчесе булдык. Бу аеруча да зур җиңү булгандыр шулай бит, иң кадерле җиңүләрнең Әлбәттә берсе. шулай. Рәхимә ханым, менә без беләбез бит инде сез үзегез дә бик иҗади кеше. Сез балалар өчен берсеннән-берсе матур шигырьләр иҗат итәсез. Менә сезнең укучыларыгыз сезгә карап шигърият дөньясына тартыламы? Әлбәттә тартыла. Безнең мәктәптә Дуслык исемле газета чыгып килә һәм анда тулысынча балалар иҗаты. Аларның хикәяләре, шигырьләре, табышмаклары һәм бу аларга ниндидер иҗат мәйданы. Менә без әле шулай ук Instagram битләрендә кызыклы шәкерт проекты башладык һәм шушы укытучылар көненнән багышланган "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" рубрика кысаларында укытучылар белән укучыларыбыз интервью алып бара. Бу да бит инде балаларның сәләтен үстерүгә юнәлтелгән. Һәм бик кызыклы да. Бик кызыклы да. Һәм мөмкин булса, бәлки безгә дә берәр шигырыгызны укысагыз иде. Бу шигырь мин укытучыларны шушы бәйрәм белән тәбрик итәсем килә, укытучы. Мәктәп тормышына жан өрүче, ул җитәкче, әйдәп баручы, һәр баланың сада күңеленә белем орлыкларын салучы. Улар тиз та оста ораторда, ул җырчы да, кайчак биюче, һәр баланың мең бер соравына сабыр гына җавап бирүче. Мин барлык коллегаларымны, укытучыларымны бәйрәм белән котлыйм. Иң мөһиме саулык, сәламәтлек. Балаларыбыз һәр вакыт безне шатландырып, уңышлар гына китерсен иде. Искиткеч булды бу. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуның белән безнең тапшыруыбыз инде үзенең ахырына да якынлашты. Сезне тагын бер кат бәйрәм белән котлыйбыз. Эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм милли мәктәпләребез чәчәк атсын дигән теләктә калабыз. Амин, Гөлүсә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Бик зур рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.